Хөрмәтле Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераннары! Алманиядә яшәүче татарлардан сезгә котлау һәм Җиңү таңын безгә бүләк иткән өчен бик зур рәхмәт сүзләрем әйтәсе килә. Бүгенге буыннар сезнең батырлык үрнәгеннән тәрбияләнә. Сезне кадерлап, сезне зурлап, сезне искә алып, шул киемнәрне киеп, мин һәр ел Германиянең уртасында Франкфурт дигән шәһәрендә Мәңге үлмәс полкына катнашып, әтиемнең фоторәсемен алып узам. Мин бик яхшы сизәм, бик яхшы аңгарам, сез ул вакытларда дан эзләргә китмәдегез, Әмма сугыш юлларыннан кире кайтып, хәрби юлларын узып, дан белән кире кайттыгыз. Тузылган дәүләтебезне күтәрдегез. Йортлар, гаиләләр төзәдегез, балаларыгызны үстердегез. Хәзерге Рамазан аенда сезгә иң элек сау-сәламәтлек һәм җан тынычлыгын теләп калам. Я Рабби Илаһи, бәлки безгә дә кабул итер, сезнең белән бергә утырышып, Тарихи вакыйгаларны тагы да искә алып, җанга ята торган сүзләр сөйләп, бер очрашып утырырга. Сезгә иң изге теләкләр теләп калабыз, Германия татарлары.